Шул чактан хәтердә адрес номерда юк. Рекламалар текстә, плитка бизәге, казылык бүлегендә гөлгә сатучы һәм витаминны тәүге кот ничә күпте. Самокатка менеп аяк белән иттем, тиле кебек аңа таба тәгәрәдем. Сыдырылган терсәктәге пластырь истә, һичбер җирдә юк андый кояш баешы. Истә чыгам кинодан, вак яңгыр сибәли. Бу Русиядә иде, әллә кайчан димәк. Бу Русиядә иде, барыбер төш димәк. Төшемне урлап булмый, калыр ул миндә. Истә чыгам кинодан, вак яңгыр сибәли. Бу Русиядә иде, әллә кайчан димәк. Бу Русиядә иде, барыбер төш димәк. Төшемне урлап булмый, калыр ул миндә. Алсам да хәзер мин, үз ягым юк, үз кешеләр дә юк инде. Кулда такта тотып каршы алучы юк, анда хәзер җырлыйлар бүтән бер телдә. Шулкадәр булмаслык хыяллану юкка, бар йозаклар ачык, төп ишек мөһерле. Һич кызганыч түгел, теләмим мин, ләкин юлда онытмаска томанлы төшемне. Истә чыгам кинодан, вак яңгыр сибәли. Бу Русиядә иде, әллә кайчан димәк. Бу Русиядә иде, барыбер төш димәк. Төшемне урлап булмый, калыр ул миндә. Истә чыгам кинодан, вак яңгыр сибәли. Бу Русиядә иде, әллә кайчан димәк. Бу Русиядә иде, барыбер төш димәк. Төшемне урлап булмый, калыр ул миндә. Хәтердә адрес номерда юк. Рекламалар текстә, плитка бизәге, казылык бүлегендә гөлгә сатучы һәм витамины тәүге кот ничә күпте. Шул чактан хәтердә адрес номерда юк. Рекламалар текстә, плитка бизәге, казылык бүлегендә гөлгә сатучы һәм витамины тәүге кот ничә күпте. Шул чактан хәтердә адрес номерда юк. Рекламалар текстә, плитка бизәге, казылык бүлегендә гөлгә сатучы һәм витамины